Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда Адилия Бурханова. Чыгарылышның мөһим темалары турында кыскача. Батырлар шәһәләк булган Михаил Саликов белән хушлаштылар. Зейгрысы территориясендә Татарстан энергетиклары ярышты. Приехала, когда сюда, здесь был бурьян. Йорт каршында Гөлбакча, Никифоров урамында яшәүче Надежда Медведева чәчәкләр үстерә. Бүгінгі чыгарылышны кайгылы хәбәрдән башлыйбыз. Махсус хәрби операциядә батырлар шәһәләк булган Зейгите Михаил Саликовны соңгы юлга озаттылар. Хушлашу мәрәсиме Яңа шәһәр зиратында булды. 10 августта махсус хәрби операция зонасында батырлар шәһәләк булган Михаил Саликов белән хушлаштылар. Ул 1999 елда Россия Федерациясе кораллы көчләре сафларына алына. Чечняда хәрби хәрәкәтләрдә катнаша. Армиядан соң контракт төзеп Таҗикстанда хезмәт итә. Михаил махсус хәрби операция башлангач күп кенә чын ир-егетләр кебек Россия Федерациясе оборона министрлыгы белән контракт төзеп Шторм Z отряды составында ил иминлеге сафына баса. Тик 13 июньдә хәрби бурычын үтәгәндә Донецк Халык Республикасы территориясендә батырлар шәһәләк була. Аны Яңа шәһәр зиратына җирләделәр. Михаил Саликовны соңгы юлга озатырга якыннары район җитәкчелеге хәрби хәрәкәтләр ветераннары күп кенә зәйлеләр килгән иде. Энергетиклар намуслы хезмәт итәргә генә түгел, төрле ярыш бәйгеләрдә дә үзләрен сынарга өлгерә. Шундый чараларның берсе Зейгрысы территориясендә узды. Татарстанның 8 филиалыннан хезмәткәрләр гражданнар оборонасы буенча ярышты. Берәүләр вакытка противогаз кия, икенче мәйданда элемтәне тикшерү буенча ярышлар бара. Татарстанның 8 филиалыннан килгән энергетиклар үз осталыкларын тикшерә. Чираттагы җитди ярышларны Зей җирлегендә үткәрергә булганнар. Бүгенге көндә гражданнар оборонасы буенча өйрәнүләрнең әһәмияте зур ди җитәкчеләр. В связи с тем, что объекты Татэнерго являются потенциально опасными объектами и социально значимыми, это и электростанции, это и тепловые сети, поддержание сил и средств гражданской обороны на должном уровне готовности – это наша одна из основных задач. Ярышлар 3 мәйданчыкта бара. Командалар химик зарарланудан саклану костюмын кию буенча ярыша. Зыян күрүче хезмәттәшенә беренче медицина ярдәме күрсәтү буенча да осталыкларын күрсәтәләр. Так, руку. Прикладываем холод. Аккуратно. Станцияләрнең кайбер цехларында тиз янып китүчән мәддәләр белән эшләргә туры килә. Шунлыктан алар янгын куркынычы зур булган предприятиеләр булып санала. Настроение хорошее, погода приветствует это. Состав команды у нас в основном цеха СУТП, АПТАИС, ОИКТ, разные люди. В основном дневной персонал, не оперативный, не вакцинный. Так что участие в соревнованиях готовы. Планируем занять призовые места. Татарстан энергетиклары арасында узатырган ярышлар 2 елга бер тапкыр оештырыла. Соңгысы Казан шәһәрендә үткән. Зейгрыс командасы 3нче урынга ия булалар. Бу елы да сынатмау исәпләре. Бүгенге бәйгедә инде мин 5нче тапкыр катнашам. Бу ярышлар бер тапкыр 2 елга була. Аллага шөкер, бу елы әйбәтләп әзерләндек. Үзебезнең станциянең нидә була инде урынында. Хәзерге безнең тормышыбызда иң кирәклеләрнең берсе дип уйлыйм инде. Һәр елны бу противогазларны киеп, нитү, һәр вакытта әзер булу халык өчен иң кирәклеләрнең берсе дип уйлыйм. Мондый ярышлар исә көтелмәгән очракларда хезмәткәрләрнең ни дәрәҗәдә әзер булуларын ачыклый. Адилия Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Зейлеләр өчен Җиңү проспектында тагын бер ял урыны булдырыла. Бүгенге көндә төзекләндерү, яңарту эшләре белән бер рәттән паркны яшелләндерү белән дә шөгыльләнәләр. Бу хакта тулырак киләсе сюжетта. Махсус хезмәтләр Яңа шәһәрдәге яшьләр паркы территориясын чистарта. Төзүчеләр төп эшне башкарса, яшелләндерүчеләр койма буендагы шәнечкеле куакларны кисү белән мәшгуль. Бу Яңа шәһәр халкының яраткан ял урыны. 25 ел элек утыртылган каеннар исә санитар чистарту таләп итә. Шушы тимер забор янындагы агачларны үзләре индалар уже отжили свой срок. Монда боярышникта, шиповник һәм бүтән төрле агачларда монда чыплап китсәң 5-6 төрле куак. Менә шуларны хәзер кисеп бетереп ала билсә, менә бу коймаларны полностью симат итеп, монда газонны будет инде обновление, Алла бирсә полностью.
Бүгінгі күндә яшьләр паркында төзекләндерү эшләре бара. Кече архитектура объектлары, урны, скамьялар урнаштырылып, ял итү һәм күңел ачу зоналары тагында ямьләнәчәк. Паркта исә корыган агачлар киселеп, алар урынына яшь үсентеләр утыртылачак. Алга таба миләш, спирея куагы, кайын, юкә агачлары ял урынын ямьләндереп торыр дигән өметтә калабыз. 01 хезмәте хәбәр итә. Узган атнада шәхси хуҗалык мунчасында янгын чыга. Бу хакта тулырак киләсе видео язмада. 4 август көнне кичке сәгать 8-дә 88-нче янгын сөндерү бүлегенә Зәйнең Южный урамында янгын чыгу турында хәбәр итәләр. Шәхси хуҗалыкта 12 квадрат метрлы мунчада ут чыккан була. Зыян күрүчеләр юк, янгын барлыкка килү сәбәпләре ачыклана. Тәрәзә төбендә генә түгел, ишек алларын, йорт тирәләрен чәчәкләргә күмүчеләр күп районыбызда. Шәһәрнең күп катлы йорт тирәләрен бизәүчеләр дә бар. Бар күңел җылысын салып булдырылган чәчәклекне безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Никифоров урамы 71-нче йорт каршында аллы гөлле чәчәкләр һәркемнең игътибарын җәлеп итә. 7-нче подъездның 1-нче катында яшәүче Надежда Медведева бакчасында 1-нче кырауларга кадәр петуниялар, бархатсы чәчәкләре сөендерә. Төрле төстәге яран гөлләре, астралар, эустом чәчәкләре дә тирә-юньне ямьләндереп тора. Ә гербераларны ул аеруча яратып үстерә. Чәчәкләр бакчасында сап-сары көнбагышларга кадәр бар. Подсолнухи у меня сажают синички, птички. Зимой у меня кормушка вон на балконе висит. И я туда семечком подсыпаю. 8 ел элек Надежда Медведева шушы йортта яши башлаганнан бирле ишек төбе гөл бакчага әйләнә. 2018 елда фатирда булган шартлаудан ишек аллары, йорт тирәләре дә зыян күрә. Төзелеш материаллары куеп чәчәкләрне юк итмәсеннәр өчен күршеләр белән сокларга туры килде, ди Надежда Медведева. Посадила петуньи, астрочки посадила. Уже более-менее веселее с окна смотреть было. И вдруг случился у нас взрыв. Тут все загородили забором, тут пепел и все такое. Соседи у меня даже с 8-го подъезда все эту клумбу оберегали. Все прям дышали. Как бы, тут скамеечка осталась, все сюда приходили, садились как-то это. Иртәнге якта бер кат чүпләрен алгалап, төпләрен йомшартырга тырыша Надежда ханым. Кич белән гадәттәгечә чәчәкләргә су сибү белән мәшгуль ул. Үткән-киткән кеше дә сокланмыйча калмый. Үзем өчен генә түгел, тирә-юньгә матурлык өләшү күңелемә рәхәтлек бирә ди. Шуның белән атна ахырына булган хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Тагында күбрәк мәгълүмат белән сез Зәй яңалыклары сайтыннан таныша аласыз. Мин сезнең белән сау буллашам. Исәнлектә күрешергә язсын.